Сухостойны ике фазага бүлергә кирәк. Дә, сухостойны, әгәр дә сухостой боларда инде бу хуҗалыкта сухостой ике фазага бүленмәгән. Аның берсен, икенче фазаны инде бозауларга кала без 21 көн алдан сыерларны аерган очракта бу һәм аергач, алар инде раздой группасының рационына күчәргә тиеш. Шундый шул очрак булмаганда, безнең инде более не жизнеспособный бозаулар туа инде. Әгәр дә соңгы фазада гына раздой нисә кычан да булса, именно беренче беренче фазага ук монда кальций, фосфорны көйләп бетермәенчә тегеңә күчәргә ярамый. Энергияне баланслаган вакытта без бик күп ашап җибәрәбез. Менә кукурузның крахмалын бик күп үч итеп итәбез. Ә без арттан бик күп чыга. Әйе, эшкәртү аз була. Менә шуңа энергиягә менә монда игътибар итәсе бар дип әйтәм. Безнең дөресрәк генә әйткәндә, 60 общий поголовье 60 процент лейкоз монда, предположительный. Сыерларына килгәндә 80 процент лейкоз. Лейкоз белән дөресрәге шөгыльләнү булмады, каннарны алдык та, сыерны, малларны бүлгәләмәдек. Калды, калды, калды да, шуннан арта да арта инде. Шуңа быелдан инде Алмаз белән үзебез белән дә сөйләштек. Һәрбер тикшерәбез, һәрбер терлекне аерабыз икегә. И схема үзебезчә, аның белән, алар белән дә киңәшләшеп, схема ясадык. Без шәбезгә җыярга дип планлаштырабыз бөтен лейкозга отрицательный малларны шушыннан башларбыз дидек. Шунда савым сыерын да, шуннан каплату малларын да. Чисталарынмыни? Чисталарны шунда җыеп, и аннары ипләп кенә, безнең бит әз ниләр, чисталары. Ә монда җыйсаң, тоже олы, бу якта олы. Тегеләй болай була, ике. Ә син алганда ничә процент и? Шулай ул инде. 60, 80. Шулай шулай. Арта инде, ул елдан ел арта инде. Аермасаң, берсеннән берсенә күчә бара ул. Шушы менә әрәм тора да, берсеннән Без теге дорожный картада эш ясадык, менә 2023-тә бетерергә дигән, 45 процент терлеге сдавать итәргә тиеш булып тора. Бер ел эчендә, 2020. Кая, кая, кая барасың аларга терлегеңне? Или терлек алырга кирәк менә. Менә шундый программа. Үстереп яңаны кертергә. Яңаны кертергә. И булганы белән шөгыльләнергә. Ә таналарында ничә процент? Таналарында 35 процент. Анда да шулай. Әйе. Таналарда 35 процент. Юк, алма, дөрес түгел. Синең киләчәгең юк дигән сүз. Шуңа шөгыльләнергә инде. Шуңа бүлгәләнеп, шәбездән башлап. Ничә дидең, 60 ничә? 60. 60 процент общий поголовьеда, 80 процент савым сыерында. 80 почти. Бөтен поголовье дигән сүз инде. Шәбезгә хәзер чисталарын җыеп, чистартып. Әйе, молоднякны без положительныйларны Гәрәйгә җыйсак дибез инде, анда безнең таналарга урыннар бар, бүлгәләнгән. Шунда положительныйларны җыеп, анда һә молодняктан 6 айдан аерып, ну инде үз теләге белән теге ПЦР белән эшләттереп, ПЦРдан да эшләргә башлау, ветроводниклары бар, ну практика, практикант кыз әле ул, дальнейшем монда кайтыр дип уйлыйбыз инде. Агыйдел хуҗалыгы, Наратлы хуҗалыгы инде ул бик игенчелеккә ышанып булмыйдыр. Дөресен генә әйткәндә. Җылына карап, кайберләренең монда вообще бер әйбер дә булмый, көеп бетә инде. Әле азык салып кала алсаң әйбәт. Болай булмый, әйдә. Пока әле ни күрмим, әйтәм, бу лейкозың, менә хә, вообще настроением төште синең. 80 процент лейкоз инде. Белмим, ул эшләмәслек эш түгел, ансаны. Эшләмәслек эш түгел, әнә Меңнәр фирмасының почти 100 процент Әйе, анда. 4 ел эчендә менә быел аның бетә. Бер лейкоза сыер да калмый. Терлек тә калмый. Моннан бирле. Ә нәрсә эшләтә, нәрсә планлаштырасыз быел? Бу, бу синең Юлның кыягында су. Җимерлегә дә может быть. Савылмады анда ул, а? Монда җимерлегә дә скоро череп Җимерелми. бетә. Моны ничек эшләтәсең? Моны или агартасың, или Моның нидәме әле? Теләкәй фирмасы шулаймы? Теләкәйдә бар бит инде безнең. Ишерелеп-ишерелеп төшкән бит инде безнең. Яңа алдык бит, яңа алдык. Монда дальнейшем индивидуальный клетка куйганда әйбәт булыр иде һәрберсенә, һәрбер бозауга.